Алга таба атлап экраннар алдына хөрмәтле милләттәшебез Ахмерова Фәхимә Фатих кызын чакырып алабыз. Бүген ул үзенең 60 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Матур юбилее белән аны абыйсы Фуат Фатихович, тормыш иптәше Хашия Шахировна бала оныклары белән котлап җылы теләкләрен җиткерәләр. Гомер агышы йөзләреңә сырлар салсалар да, барыбер син безнең иң матуры, иң кадерлесе булып гомер итәсең. Газиз кардәшебез туган авылында яшәмәсә дә, барыбер кындык каны тамган җирен онытмыйча, кардәшләренең хакын хаклап яши. 60 яшьлек юбилееңда яшәешеңә күз салсаң, таң калырлык. Гаиләң матур, эшендә уңышларга ирешкән шәхес син. Газизыбыз бер кайчан да кеше күңеле калдырып, рәнҗетеп яшәми. Киресенчә, бар кешегә ярдәм итәргә тырыша. Авыраса да гомердә уфтанмый, сабыр кылып, Аллага ризалыгын күрсәтеп, әкренләп яши. Ул бер эштән дә курыкмый. Синең үткән юлларың бик матур, аңа кер, тузан утыра алмаслык. Без якыннарың өчен син киң күңелле, ачык йөзле кардәш. Гел ярдәм итәр өчен вакытта, мөмкинлек тә табасың. Серләребезне саклый ала торган сердәшебез дә син. Бу матур гомер бәйрәмеңдә сиңа әлбәттә иң беренчедән юбилейлар күп килүен телибез. Аның һәр берсе шатлыклар гына алып килсен. Юкка барга кәефләрең төшмичә, якыннарыңның янында булуын тоеп, матур гомер итеп, картлык көннәреңә барып җит. Туганыбыз 60 яшьлек юбилеен каршылый. Картайыла әкрен генә дип күңелендә уйлый. Иртәрәк әле уйларга картлык килү турында. Менә матур утырасың син лаеклы урында. Гомерләрнең әле бары матур вакыты җитә. Бу чакларда бар мәшәкать, борчулар артка китә. Кадерлебез, насыйп булсын 100 яшеңә җитәргә. Аны узып, безне әле шатлыкларга көмергә. Хөрмәтле Фәхимә Фатиховна, юбилеегыз мөбарәк булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Eskilerde gider